Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүгенге тапшыруыбыз шигърият сөюче тамашачылар өчен аеруча кызыклы булыр. Мин сезне шагыйрә Гөлүсә Батталова иҗаты белән таныштырырга телим. Һәм Гөлүсә бүген бездә Дөнья студиясендә кунакта. Исәнмесез, Гөлүсә. Исәнмесез. Рәхмәт тапшыруыбызга килгән өчен, рәхмәт безнең чакыруыбызны кабул иткән өчен. Һәм әлбәттә әңгәмәне башлаганчы мин сезне башкалар белән дә якыннанрак таныштыру өчен, иҗатыгызны тәкъдим итү өчен берәр үзегезнең күңелегезгә хуш килгән шигырьне укуны сорар идем. Әлбәттә, бик зур рәхмәт. Мин бары тик яшим. Кисә тулы давыл. Дөнья тулы дәрвиш җанлы бәндә. Йөрәк белән йөрәк ничә кабат зан бүлгән мәлдә мин бары тик яшим. Рух зинданы шыгырым, шым көткәнгә дәҗҗал инде сафта, тере көе җназаңны укып, күмеп куйган чакта, мин бары тик яшим. Ашык-пышык ак ямаулык тегеп күңелдәге кергә, 7нче кат күк дип белгән йолдыз тулы җирдә, мин бары тик яшим. Шытмаган гөл, юш килмәгән төшнең 1000 кат алып үчен, йөрәгемә ачкыч табалмыйча ваз кичкәннәр өчен кабатлыймын. Мин бары тик яшим. Гөлүсә, афәрин. Рәхмәт. Беләсезме, мин сезнең бу шигырьгезне тыңлап утырганда, минем исемә төште сезнең бер язмагыз. Үзегез турында язган язма. Һәм сез анда үзегезне мин сәер һәм бер катлы кеше дип атагансыз. Менә бу шигырьне тыңлаганнан соң күпмедер күләмдә мин моны аңладым шикелле. Ләкин шулай да ни өчен сез үзегезне сәер дип атыйсыз? Ни өчен бер катлы? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Шагыйрьләр, гомумән иҗат кешесе, алар бераз сәеррәк булырга тиеш. Алар дөньяны башка күзлектән карый, башка төрле тоемлый, алар өчен истә, төстә, тәмдә бөтенләй башка булырга мөмкин. Һәм менә ул минем сәерлегем һәм бер катлылыгым. Менә бу дөньяда шушы заманда яшәүемдә дә чагыла. Менә кай вакытта минем заман холкы белән үземнең холкымның туры килмәве, минем нәрсәләрдәдер аның белән килешмәвем, дөнья кануннарына буйсынасы килмәвем, менә үз кануннарым белән, үз дөньямның ниндидер закончалыклары белән яшисе килү теләге һәм шуны менә протест рәвешендә шигырьләремдә, иҗатымда чагылдыру, менә ул минем сәерлегем шуннандыр ахыры менә. Заман белән күпмедер дәрәҗәдә яраша алмау, килешә алмау һәм менә шул заманга ярашкан кешеләр күзлегеннән минем менә шул үзенчәлегем аларга бәлки сәеррәк тә тоеладыр. Һәм мин үзем дә аңлыйм үземнең шул сәерлегемне һәм бер катлыгымны. Бу Гөлүсә, менә яхшы, сез ул ниндидер кануннарга буйсынырга теләмәүне, менә бу протестны сез инде шигырьләрегезгә саласыз. Характерда ул сезнең менә тышкы халәтегездә сизеләме? Сизеләдер дип уйлыйм, чөнки мин инде менә тормыш, язмыш, нинди генә киртәләр китереп куйса да, менә һәрвакытны елмаеп яшәргә, дөньяның якты төсләрен күбрәк күрергә, үзеңдә шул якты сүзләрне сеңдерергә һәм башкаларга да бүләк итәргә менә тырышам, менә шулай дип яшим инде мин. Һәм минем шул яшәвем кай вакытта кешеләрдә менә ниндидер сәерсенү дә тудыра, менә син гел елмаясың диләр миңа, менә синең бер кайгың да юк кебек дип инде. Ул инде һәр кешенең дә тормышта үз проблемалары була инде. Менә мин шул үз сәерлегемне, тормыштагы менә шул үзенчәлегемне шулайрак күз алдына китерәм инде. Дөньяны кабул итү рәвешем башкачарак минем. Ачу килгән чаклар, менә изгәләп ташласы килгән минутлар буламы? Була, инде шәп булмасын. Ул иҗат кешесендә бигрәк тә була, чөнки безнең амплитудалар башкачарак, хис амплитудалары ул кай вакытта бөтен кеше көлгәндә синең ничектер бөтен халыктан читтә аерымына буласы килү теләге, яки бөтен кеше ниндидер төшенке халәттә булганда синең җырлыйсы, бийсе, сикерәсең килү халәте, менә ул андый халәт була. Һәм ничек дип әйтим инде,
мин аны табигый халәт дип аңлыйм менә. Шулай булырга тиеш дип. Әйе. Ләкин бит иҗат кешесенең үз дөньясы булса да, иҗат кешесе янында яши торган гади һәм ничек дип әйтим, хыялый кешеләрне аңлап бетерми торган кешеләр дә бар. Мин белүемчә сезнең гаиләгез бар, балаларыгыз бар. Гаиләдә менә бу хыялый шагыйрәне ничек кабул итәләр? Әйе, мин эш балалы. Гаиләдә мин ул якта мин бик бәхетле кеше. Минем тормыш иптәшем мине тулысынча минем иҗади кеше булуымны, шагыйрә булуымны, минем хыялларымны, омтылышларымны менә тулысы белән 100% мине ничек бар шулай кабул итә ала торган кеше ул менә. Ул минемдер кайвакытта тормыштагы хаос халәтемне дә менә яки төшенке халәтемдә ул менә ничек бар шулай кабул итеп, менә мин ничек бар шулай ярата, мине шулай ярата торган гаиләдә яшим мин. Минем балаларым да миңа ирешкәннәр инде тормыштан мине күреп, һәм менә Аллаһка шөкер миңа Аллаһ Тәгалә шундый тормыш иптәшеннән насыйп итте. Менә иҗат кешесен аңлаучы кешене. Алай булгач, гадәттә бит инде без әйтәбез, менә гаиләдә хатын-кыз юл бирергә тиеш, хатын-кыз сабыр булырга тиеш дип. Сезнең гаиләдә ирегез сабыррак? Төрлечә була. Гаиләдә инде менә шуннан да аның гаиләнең матур, бәхетле гаиләнең төп нигезендә ул сабырлык һәм бер-береңне аңлау ятадыр дип уйлыйм мин. Ул һәр гаиләгә хас әйбер инде. Төрлечә була, төрле ситуациядә, кайбер ситуациядә миңа юл бирергә туры килә, кайбер ситуациядә иремә, кай вакытта без компромисска киләбез, кай вакытта һәрберебез үз фикерендә калган очракларда булырга мөмкин. Чөнки шулай булырга тиеш. Ул кеше әгәр дә шәхес икән, аның үз фикере булырга тиеш, ул үз фикерен яклый белергә тиеш. Минем ирем ул иҗат кешесе түгел, ул физик, математик, инженер булып эшли, аның белеме буенча ул физик, ул җиргә нык басып яшәүче реаль карашлы кеше. Аның шундый булуы миңа бик нык ярдәм итә. Һәм мин уйлыйм инде тормышта да менә безнең икебезнең ике полюс кешесе булу менә безгә күп мәсьәләләрдә уртак фикергә килергә ярдәм итә дип уйлыйм мин. Алай булгач, сезнең мәхәббәт турында да шигырьләрегез шундый эшкерсез булырга тиеш. Инде әйбит, мин сездән мәхәббәт турында шигырь көтәм. Без икебез ике планетадан. Капма-каршы ике дөнья без. Аерым түгел. Икәү бергә бер җиһанга ничек сыйганбыз? Җир шарының ике полюсы без. Бер мөгъҗиза безнең мәхәббәт. Хыялымның җирдә чагылышын синдә күрү үзе бер рәхәт. Мин күкләрдән илһам алып яшим. Син җирнеке, җиргә береккән. Һава һәм җир, ут һәм суга ахыры бергә яшәү язган электән. Ике дөнья килеп очрашканда, яңадан дөнья җиганбыз. Аерым түгел. Икәү бергә бер җиһанга ярый сыйганбыз. Рәхмәт, бик матур шигырь. Шулай да, Гөлүсә, күбрәк нинди темага язырга яратасыз? Менә нинди темага язырга яратасыз дип әйтү, менә ничектер ул нинди тема синең күңелеңне тетрәндерә бит менә. Нинди мизгелдә синең нинди тема күңелеңне, менә мин гел әйтәм, шигырь язучы минем күңелдә нәрсә дә булса тетрәнергә тиеш менә. Ул мәхәббәт булырга, ул кемнеңдер мәхәббәт тарихы да булырга мөмкин. Ниндидер менә кай вакытта кемнеңдер уйламыйча да әйтелгән сүзе дә менә ул начар сүз дә булырга мөмкин. Ниндидер бер фраза, ул синең күңелдә менә ниндидер үз кайтавазын табып, ул менә шигырьгә берләнә. Булай инде мин иҗтимагый темаларында бик яратып язам, милләт, тел, дингә багышланган темаларында. Әмма иң яраткан тематикам дип уйлыйм мин менә ниндидер фәлсәфә, үз-үзеңне бу дөньяда эзләп табу, үз карашыңны әйтү, җиткерү, аны яклау. Менә шул үзеңнең дөньядагы тоткан урының турында менә фәлсәфә кору. Менә без нәрсәгә килгән, ничек яшибез? Бу дөньяда безгә яшәү ничек бирелә? Менә шул яшәешнең ниндидер фәлсәфәсен ачу, үз-үземә сораулар бирү, укучыма сораулар бирү һәм аларга менә шул шигырем аша җавап табу, менә минем иң яраткан тематикам шулдыр дип уйлыйм. Гөлүсә, мин бу сорауны юкка гына бирмәдем, чөнки ниндидер темага язу өчен, менә сез әйткәнчә, фәлсәфи темага язу өчен, тел турында, сәясәт темасына язу өчен, шагыйрь ул бит
үзен байытырга тиеш. Аның күз аллавы байырга тиеш. Менә әгәр дә синең күз аллавың бай түгел икән, әгәр дә син тормыш белән бергә атламыйсың икән, синең әйтер фикерең барлыкка килми икән, син бит аны шигырь телендә, аеруча шигырь телендә әйтә алмыйсың. Менә үз-үзеңне байыту сездә ничек бара? Иң беренче мин менә шул шагыйрь, гомумән иҗат кешесенең менә әйтер сүзе булу һәм ул сүзне менә ничек әйтә ул, аның карашының киңлеге менә ул иң беренче менә гаиләдә салынадыр дип уйлыйм, кеше тугачта инде. Аны ул нинди гаиләдә үскән, менә аны китапка мәхәббәт белән, дөньяга, яңалыкка, белемгә мәхәббәт белән тәрбияләнәрме юкмы? Менә минем Аллага шөкер гаиләдә менә без кичкенәдән шул китапка, басма матбугатка менә мәхәббәт белән тәрбияләндек. Аннан минем укытучыларым бик әйбәт булды. Мин Күңәр урта мәктәбендә укыдым, Әтнәдә. Анда бик көчле укытучылар, мине хәтта вузга килгәч, сез нинди гимназия бетердегез дип сорыйлар. Менә шундый гади авыл мәктәбендә безгә шундый фундамент салдылар. Һәм мин укыдым Татар дәүләт гуманитар институтында. Ул институт инде кызганычка каршы хәзер юк. Әмма менә бик күп галимнәр тарафыннан да мин ул сүзне ишетәм һәм ул фикергә үзем дә инанган кеше мин. Ул чыннан да ул заманда Милли университет вазифаларын үтәгән институт булган. Һәм безгә бөтен татар теле, төрки әдәбият, чит телләр, дөнья әдәбияты яссылыгында менә безнең шул хәтле фикерләребезне, карашларыбызны шулай киң итеп менә формалаштырганнар. Һәм менә шул үзеңне байыту, гел эзләнүдә булу менә күнекмәсен безгә салганнар. Хәзер дә мин менә беренчектә битараф кала алмыйм дөньядагы булган хәлләргә дә. Ниндидер әдәбият дөньясындагы яңалыклар, мәдәният дөньясында ниндидер юнәлешләр, яңалыклар, ниндидер яңа сүз әйтелә. Менә мин аларга беренчектә битараф. Әлбәттә, барысын да син кылачлап бара да алмыйсың. Әмма менә син үзеңә кирәк юнәлеш, син үзеңне кызыксындырган темаларда син әлбәттә менә шул белемнәргә, яңа фикергә, менә синең сусау һәр вакытны күңелдә бар. Менә ул миңа электән салынган менә шулай бел. Һәм ул шулай дәвам итә. Һәм ул минем шигырьләрдә дә чагыла. Гөлүсә, менә хәзер бит инде без еш кына ишетәбез татар теленә карата булган мөнәсәбәтне. Бик еш кына ишетәбез шундый пессимист җаваплар, татар теле бетә дигән нәрсәләрне. Сез шундый ук фикердәме? Мин ул яктан бик бәхетле кеше, чөнки мин Әтнәдә, Казан арты төбәгендә Әтнәдә гомер итәм. Безнең Әтнә инде ул гомумән уникаль район, анда безнең барысы да татарлар, без кибеттә дә, мәктәптә дә, урамда да, өйдә дә гел татарча гына сөйләшәбез. Бездә шуңа күрә гел татар мөхите булгач, ул менә ниндидер ул проблемалар каядыр бездән читтәрәк, кайдадыр ераграк бара кебек. Һәр хәлдә ул минем йөрәгемдә, бәгыремдә утырса да, күңелемне тырнап торса да, ул яктан мин бик бәхетле. Әмма чыннан да чит телләрнең йогынтысы хәзерге яшьләргә бар. Ул проблемадан качырга, аны күрмәмешкә салышырга ярамый. Менә үземнең балаларымда үсеп килә. Мин аларда да күрәм, менә ниндидер заман йогынтысын күрәм балаларда. Һәм менә безгә бик уяу булырга кирәк бу көннәрдә. Ниндидер пессимистик рухка бирешеп, ничектер кулына салындырып төшәргә түгел, ә менә уяу булып, үзебезнең кулыбыздан килгәнчә көрәшергә, үзебезнең телебезне, динебезне, халкыбызны, аның гырыф-гадәтләрен якларга, сакларга кирәк. Бу ниндидер мәйданнарга чыгып нәрсәдер лозунглар кычкыру түгел. Бу син һәр көнне, һәр мизгелеңдә менә шуңа, шул менә әйтәләр бит, ниндидер менә һәр синең мизгелең менә шуңа кырылган булырга тиеш. Синең яшәү рәвешең шуңа кырылган булырга тиеш. Әгәр дә без шулай эшлибез икән, шулай яшибез икән, мин уйлыйм инде безнең оптимистик рухтагы хыялларыбыз да әлбәттә ул чынга ашырга тиеш дип уйлыйм. Мин моңа иманым камил. Һәм әлбәттә, менә бу сүзләрне сез шигъри юллар белән беркетеп куйсагыз, без бик шат булыр идек. Бик рәхәтләнеп, татар барда хәтәр бар ди. Бер мишкә бал, кашык тегет. Кемнәр безгә тамга суккан? Кемнәр шул чак торган җибеп? Шакырмаган кунактан да татар һәр чак яман булмас. Илбасардан ватан пәрвәр, эт җаннардан инсан тумас. Татар башын татар ашар,
Хак нахактан кемгә файда? Татар башын ашаучылар болай да күп татар барда. Татар тугач кем елаган? Кем ихлас куангансың? Шын тарихка Ясин укып биек булып юангансың. Татар аңы төштән соңмы? Кемнеке төшкә кадәр? Киләчәктән үзләренә юллый әле җәһәт хәбәр. Татар барда хәтәр бар дип, мискин генә түгәр зарын. Дөнья яттан белсен иде. Татар барда яшәү барын. Бик матур шигырь. Рәхмәт сезгә бик зур мондый матур иҗатыгыз өчен. Үзегезнең шигырьләрегезне туплап, җыентык чыгару, ул әлбәттә бик катлаулы нәрсә икән беләбез. Шулай да менә сезгә үзегезнең шигырьләрегезне туплап, сезнең иҗатыгызны яраткан кешеләргә ул китапны бастырып чыгару һәм менә ул китапны тарату, мондый проблемалар белән сез очрашасызмы ничегрәк? Китап 2017 елда минем менә беренче китабым басылып чыкты. Ул бер йотып бәхет дип атала, Татарстан китап нәшриятында чыкты. Татарстан китап нәшриятында чыккан китапларны инде тарату проблемасы безгә авторларга алай янамый. Ул алар аны китапханәләргә дә, фирма кибетләрендә саталар. Аллага шөкер, фирма кибетләрендә тиз арада минем китап сатылып бетте. Бүген көндә аны сатып алу мөмкинлеге юк. Китапханәләрдән бик сорыйлар, укыйлар, рәхмәт укучыларга. Менә инде тагын бер җыентыгым тупланды минем. Мин аны китап нәшриятына кул язма рәвешендә тапшырдым. Бәлки 20-нче елда басылып чыгар дигән өметтә калам инде. Мин аңа әле менә Кисә тулы давыл дип исем бирдем, инде бик яратып ул исемне бирдем. Бәлки ул кемнәргәдер ул исем ошап та бетмәс, ниндер каршылыклы фикерләр дә тудырыр. Инде менә үз хисабына китап чыгарган кешеләргә чыннан да аны чыгару һәм тарату, сату мәсьәләсе бераз катлаулырак. Чөнки ул автор, иҗат кешесе, ул бит маркетолог та түгел, менеджер да түгел. Аның ниндидер андый сәләте булмаска да мөмкин. Ул бит язучы, ул каләм иясе. Һәм мин киләчәктә бик зур хыялым бар, өметем бар. Бәлки ул бездә дә җайга салыныр. Менә мин укыйм, менә чит ил китапларын укыйм, рус әдәбиятының китапларын укыйм. Аларда язучы язагына китапны сату, аны дөньяга таныту белән агентлыклар шөгыльләнә, аның өчен махсус кешеләр, алар шуның белән эшләп устарган кешеләр, алар үз эшләрен устасы. Һәм менә шул әйбер, бу күренеш безнең татар әдәбиятына да килеп керер. Безнең китаплар белән дә менә шулай агентлыклар шөгыльләнә башлар, язучылар үзләренең әсәрләрен язу белән, сатучылар аны сату белән шөгыльләнерләр дигән өметтә калам мин. Булды бит менә шундый бер вакыт, Гөлүсә, гомумән шигърият ниндидер бер авыр чор кичерде. Шагыйрьләр язды, ләкин шигырьне укучылар саны кимеде. Менә хәзерге вакытта ниндидер шундый бер матур күренеш, шигырьләр концертларда да күп укыла. Хәзер инде шигъри кичәләр дә үткәрелә башлады. Калиб тарафыннан бик матур шигъри кичәләр үткәрелә. Сез анда үзегез дә катнашасыз, бит. Сез ничек уйлыйсыз, ни өчен халык кабат шигърияткә тартыла башлады? Мин уйлыйм, менә аны тормышлар җайланып китте ахры дип уйлыйм. Менә ул кешенең әгәр дә бүген көндә гаиләмә нәрсә ашатыйм, нәрсә кидерим икән дип уйлаган кешенең аның югары әдәбият турында, мин инде шигъриятны югары әдәбият дип саныйм. Аның ул хакта уйларга мөмкинлеге булмый. Кешенең бит инде менә без психологиядә өйрәнәбез теге пирамида Маслоу дип инде иң беренче кешенең яшәү өчен булган ихтияҗлары канәгатьләндерелергә тиеш. Менә мин уйлыйм инде менә кеше хәзер барыбер ничектер менә моннан бер 10 елга элегрәк белән чагыштырганда күпкә әйбәтрәк яши башлады дип уйлыйм. Һәм кешенең чыннан да югары әдәбият, шигърият, әдәбият белән кызыксыну мөмкинлеге туды. Һәм тагын бер бик зур вакыйга инде безнең әдәбиятта менә бик актив яшьләр килде. Бик актив яшьләр килде һәм аларга ярдәмгә безнең интернет килде.
Менә шул ул бөтен дөнья шелтәре һәм менә шул актив яшьләр алар бер-берсенә бик нык ярдәм итәләр. Интернет менә ул хәбәрләрне тарату, синең шигырьләреңне укучыга җиткезү буенча. Һәм менә шул актив яшьләр алар менә шул ситуацияне кемдер китереп бирүне түгел, менә аны ситуацияны үз кулларына алдылар. Һәм каяндыр китереп бирүне көтмичә менә шуны үзләре тотындылар. Мин ул Калиб баш Чишмә башында торган менә Гүзәл Сәгыйтовалар, Йолдыз Миңнуллина, Луиз Янсорларга мин бик рәхмәтлемен. Хәтта мин ул кичәләрдә катнашмасам да, мин аларга менә чыннан да бик сыкланам һәм рәхмәтле булыр идем, хәтта үзем катнашмасам да, чөнки алар менә шушы яшьләрне берләштерәләр. Ул бит берләштерү халыкка синең әсәрләреңне тәкъдим итү генә түгел, менә без үз арасында аралашабыз, фикерләшәбез, бер-беребезне белеп калабыз. Менә ул быел Калибтә үткәрелде менә безнең җыр лабораториясе. Мин аны әйтәм, менә ул яңа җырлар туу гына түгел, без менә татар композиторлары, татар җырчылары, татар шагыйрьләре бер Казанда кайнап, бер-беребезне белдек. Һәм менә без инде безнең җыр лабораториясе үзенең эшен төгәлләп ул гала концертка әзерләнә, безнең иҗат тукталмады. Безнең иҗат тагын да зуррак, канатландырып, зуррак масштабларга чыктык. Без хәзер яңа җырчылар белән, яңа композиторлар, без бер-беребезне таптык менә. Менә мин аның өчен бик рәхмәтлемен шул Калиб эшләргә. Шуннан да интернет мәсьәләсенә килгәндә инде мин интернетны әйтәм, инде укучыга бүгенге көндә иң тиз һәм иң арзанлы юл укучының күңеленә барып җитү. Чөнки һәр кешенең дә кулында хәзер интернет, син шигырьне эләсең икән, аны шул бер сәгать эчендә инде күпме кеше кеше укый, күрә. Ул сиңа мәсәлән лайк куйган 1000 кешенең унысы гына синең шигырьне укыса да, син 10 күңелгә барып җиткәнсең дигән сүз бит инде. Гөлүсә, шундый матур фикерләрегез өчен, матур шигырьләрегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Инде тапшыруыбызны әлбәттә сезнең шигырегез белән тәмамлыйсыз килә. Әңгәмәбезне менә әле яңа гына язылган "Исәрме мин" дип аталган шигырем белән тәмамлыйсым килә. Рәхмәт. Мин җиремдә янып торган йөрәк эзлим. Яратуга тулган күзләр эзлим кабат. Таптым дисәм, сүнеп барган учак көле. Һәм бәгырьдән нидер әрни, канап. Исәрме мин? Кыямәттә шашып көлсәм, яйласам йозагына элеп җанны, мине аңлау акыллылар өчен авыр. Минем белән жүләрләргә шундый җайлы. Багауларын үзгәннәрне эзләп табып, бер йотлыгып эчәр идем хөрлек суын. Эзлим, аның сайын шыңгылына, йотагына бара кебек хәтәр уен. Тыпыршынам, каударланам, кайда, яшим диеп күк күкрәтер ярсу кирәк. Ябып куйган гыйфритләргә ирек бирәм, очса очар минем якка гөрзи күсәк. Йыкса егар, минем төсле исәрләрнең күмерләнгән йөрәкләре тезем. Нишәнче кат маңай үбә тырма сабы. Яратудан янып торган күзләр эзлим. Әфәрин. Сезнең шигырьләрегезне тыңлаган сайын тыңлыйсы килә. Менә Ходай Тәгалә биргән шушы бу илаһи сәләт бит инде. Шушы сәләтегезне сакларга язсын. Һаман сезне канатландырып торсыннар, шушы иҗатыгызны дәвам итәргә гаиләгез, якыннарыгыз, дусларыгыз. Мин сезгә бары тик уңышларны теләйм. Бик зур рәхмәт тапшыруга чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрә Гөлүсә Батталова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.